Баймак калаһының йыр-моңга, хүрәт төшерүгә, биюгә, спектакльләр уйнарга әүәс балаларын үҙенә йыйган балалар сәнгать мәктәбе асылуга күптән түгел 40 ел булды. Безнең бәләкәй галала бүген олы байрам, дип һүз алды кала хакимият башлыгы Вәли Шәмсулла улы Шәрифуллин. Буын-буынга аманат булып килгән борынгы йыр-көй байлыгыбызды тагыла үстерүгә, таратыуда сәнгать мәктәбенең әһәмияте зур, дип котлау һүзен дәвам итте Баймак кала идаралыгы җитәкчесе Шәфкать Гали улы Тутаев. Музыка мәктәбе асу җитәкчесе Рәвил Сәфәргали улы Хәсәнов та сәнгать мәктәбендә күп еллар эшләгән. Без музыка мәктәбен асып ибәрдек. Улар бер елдан соң киттеләр. Миңа яңгыз эшләргә туры килде. Шуның беренче көндәрдә, беренче елда 5-6 баланан байтак кына балалар күбәеп китте. Шуннан фортепиано һәм баян бүлекләре, адактан художество, шуннан курай бүлеге, домара балалайка, тәмле оркестр бүлектәре асып, балалар ханын 5 баладан 1000 балага yetkirdi. Шуннан киләсәккә теләгән булды. Совхоздарда, колхоздарда, музыка мәктәбенең филиалдарын асу. Шу теләк белән Сибай поселогында беренче тапкыр музыканың филиалын асып, шуннан башка Баймакның 6 совхозында, 2 поселогында, 10 колхозында музыка мәктәбенең филиалларын астым. Киләсәк теләк ошо балалар уйнап зур оркестр булган дигән теләк. Өлкәннәр белән мин оркестр ансамбльләреннән Өфлә 57-нче елда лауреат булып, Мәскәүдә уйнап выступать итеп Свердловскида, Ленинградта, шуннан соң шул теләк белән балаларны укыта башладым. Ошо балалар бүгенге көндә укып зур оркестрда уйный башладылар. Минем беренче укучыларым моны укытучылар булып уже 10-20, хәтта 25 ел эшләгәннәре бар. Ошо теләк белән музыка мәктәбен елдан-ел киңәйтеп 30 еллап вакыт үтеп киткән хезмәткә калдым. Шулай итеп, киләсәктә үземнең укучыларыма эшне тапшырдым. Әлеге көндә лә музыка мәктәбендә эшләүегезне дәвам итәһегез. Мин пенсиягә вакыт җитә, 3 ел пенсиягә сыкмый, һаман эшләп йөрүннән туктамадым. Әле менә Баймакның мәктәпләрендә, балалар баксаларында ошо балалар белән курай классын, курай моңдарын ишеттереп, курайның киләсәктә дә күбрәк балалар уйнаһын дип, ошо теләктә яшәп йөрим. Безнең халык инструменталь ансамбле 1991 елда башлап эшли башланы. Мин үзем ошо сәнгать мәктәбен бетеп, шуннан Өфе сәнгать училищесын бетеп, шуннан теге елда гына башланым. 2 ел гына эшләп килә. Һезнең ансамбльгә укучылар кемдер йөридер, ничек алар үз теләктәре белән беренче бугай? Үз теләктәре белән йөридер. 3нче класстан алып, музыкаль школаны биткәнсендә. 7нче класска тиклем. Һезнең максатыгыз нимәле? Минем максат башкорт халык көйләрен һәм рус көйләрен балаларның күңелләренә җиткерү. Улар бәләкәйдән ярга моңга бай булып күңелләренә күңелләре үсүләрен теләйм.
Сәнгать мәктәбенең элекке укучыларының күбеһе бүген үзләре укытучы булып бында эшкә кайткан. Улар мәктәп директоры Александр Николаевич Бондарев, уку-укыту бүлеге мөдире Лилия Әхмәт кызы Ягъфәрова, фортепиано классы укытучысы Нина Петровна Заводчикова һәм башкалар. Байрамга Красноярскидан ошо мәктәпте тамамлаучы композитор Валерий Николаевич Клепенин да килде. Якташларына хагынычлы сәламен йырга кушып тапшырды ул. Корай моңын ишетү менән уйдар алыҫ-алыҫтарға юнәлә. Сәнгать мәктәбе яшь буынды Корайда уйнарга өйрәтүҙе маҡсат итеп ҡуймаһа, Корайга уйнарга йөрөүсе уҡыусыларҙың теләге ҙур. Уларҙың һаны арта. Корай кластарын Радик Иҫәнсурин менән Әхиәт Ғәйетбаев алып бара. Эйе, сәхнәлә ҙур концертта сығыш яһаусылар. Сәнгать мәктәбенең юбилейында тамаша залы уҡыусылар, ата-әсәләр, мәктәпте тамамлаусылар һәм уҡытыусылар менән тулы. Һеҙ сәнгать мәктәбенең бейеү ансамбле «Ирәндек сәскәләрен» сығышын ҡарайһығыҙ. Уның етәксеһе Резида Минеғәли ҡыҙы Ғәҙелшина йәш композитор Юлай Хәмит улы Үҙәнбаев яҙған көйҙәргә яңы бейеүҙәр ҡуя. Резида Минеғәли ҡыҙы балалар менән бергә үҙе лә сәхнәлә йыш сығыш яһай. Бейегәндә, йылмайып, һәр балаға тағы ла ҡыйыулыҡ, көс-ҡеүәт өҫтәп, матур итеп бейеүсе етәксе булғанда, әлбиттә, бейегән һайын бейеге килә. Яш 91-нче йылда гына оештырылды. 91-нче йылдан бирле генә эшләйбез. Ансамбльдең исеме Ирәндек сәскәләре. Безнең Баймак районының танылган халык бию ансамбле Ирәндек бар. Без аның үсеп килгән буыны, сәскәләре без. Ансамбльдә кызлар бик тырышып, үзләренең ихлас бейдер. Шулай ук бездә малайдар бар. Менә бүген малайдар булманы инде. 1-нче класста укыйлар, бик бәләкәйләр алар. Бу биюләрне алганда безгә бигрәк тә нык ярдәм итә. Безнең баянистыбыз, композитор Үзәнбаев Юлай Хәмитович. Ул безнең Виктор терәгебез инде. Биюләрдә алганда безгә безнең баянистыбыз, композитор Үзәнбаев Юлай Хәмитович бик нык ярдәм итә. Ул безнең Виктор терәгебез. Хәзер Юлай үҙе лә мәғәйен бер нисә һүҙ әйтеп үтер дип уйлайым. Һеҙҙең киләсәктәге пландарығыҙ тураһында? Беҙҙең киләсәккә планнар бик ҙур тип әйтергә мөмкин була. Бына мин үҙем уйлағанса, нисектер беҙҙең биеүләрҙе матурыраҡ йыр менән бәйләндереп һалырға бик теләгебеҙ бар инде. Элеккесә эшләп булмай, как-то яңы ниләр кәрәк. Элек йырсы сыгала, бөрүҙе йырлай бит инде, биеүселәр сыға, бөрүҙләре йырлайлар, бейеләр бит инде. Шуңа күрә алдағы беҙҙең планнар бик ҙур. Күрерһегеҙ, Алла бирһә, тырышырбыҙ. Яңы бейеүләр сәхнәгә, телевидениеға апарып күрһәтергә тырышырбыҙ. Ҡыҙҙар, үҙегеҙ менән таныштырып үтегеҙ әле. Мин 3-нче мәктәп 9-нчы Б классында укыйм. Лилия Кунакилдина исемем. Ансамбльгә мин ихлас итеп йөрөйм. Төрлө халык биеүҙәренә өйрәтә беҙгә Резида Минеғәлиевна. Биергә лә яратам. Былай да безнең ҡыҙҙарыбыҙ шулай уҡ ихлас итеп, һәйбәт итеп бейеүҙәр. Беҙҙең ансамбль Ирәндек сәскәләре күп биеүҙәр башҡара. Беҙҙең иң яратҡан бейеү Кәкүксәйе һәм беҙҙең солисткалар Мари бейеүҙәрен башҡаралар. Беҙҙең группабыҙ Беләҙегем йөҙөгөм бейей һәм Ҡумыҙ бейеүе һәм күп халыҡ бейеүҙәр беҙ бейейбеҙ. Шулай уҡ беҙҙең арала йәш бейеүселәрҙең береһе ултыра. Үҙең менән таныштыр әле. Элиза Гайнетдинова. Элиза, һин киләсәктә кем буласаҡһың? Мин булғым килә бейеүсе. Сәнгать мәктәбендә 9 бүлек эшләп килә. Һәр бүлекте һәләтле уҡытыусылар етәкләй.
Укытучылар ижад иткән яңа йыр мәктәптең 40 еллык юбилеенда арналды. Мәктәптең Курай ансамбле касандыр тудырган, асып ебәргән Рауил Сафагали улы Хасанов та катнашты. Ул композитор Юлай Үдәнбаев менән бергә башкарган күңелле көйләр тамашачыларга бик охшаны. Хәзерге көндә Баймак сәнгать мәктәбенең, музыка мәктәбенең әһәмияте бик зур. Бөтә булган концертларда, бөтә булган смотрларда ошо сәнгать мәктәбенең укучылары һәм укытучылары актив катнашалар. Балалар баксаларында, ясләрдә олар төрле кимәлдә, бәләкәй кискәләр алдында үзләренең осталарын күрсәтәләр, баян, скрипка, кумыв һәм бию сәнгатен актив күрсәтәләр. Мына шулар өлкәһендә кемдер эшләп яхшы эшләй дип әйтәм инде. Мына безнең әле генә асылган бию коллективы бар бит инде, хореографик бүлек. Онда Резида Гаделшина бик дәртле генә эшләп килә. Курай классы. Әйткәндәй, безнең Баймакта ул Курай, Баймак ере Курайның баш каласы дип әйтергә мөмкин бит инде. Курай сәнгате бездә үсте. Мына Гата Сөләйманов исемендә конкурслар үткәреп киләбез. Балалар баксаларында сыгыш яһайлар. Күрше районнарга телевидение аша сыгыш яһанабыз бар. Шунысы куанычлы, югалып калган безнең халык көйләребез ошо яшь курайчылар тарафыннан әллә халык күңеленә җиткерелә. Баймак сәнгать мәктәбе укучылары уйнаган көйләр бөтә Баймак йөрен моңга сырнай төсле. Зур концерт дәвам итә һәм дәвам итәсәк. Яңа буындар Баймак сәнгать мәктәбен тамамлар һәм безнең йыр-моңга гашыйк халкыбызның яшь буыны өчен бындай сәнгать усаклары күбрәк булсын ине.